Моңа Яһудиләр, син Самарияле, эшеңдә җен бар, әллә бу дөрес түгелме диделәр. Гайса җавап бирде: Миндә җен юк. Мин атамны хөрмәт итәм, ә сез мине хур итәсез. Хәер, мин үземә дан эзләмим, эзләүче башка берәү бар, һәм ул хөкем итә. Сезгә хак сүз әйтәм. Кем минем сүземне тота, ул һичкайчан үлем күрмәячәк. Менә хәзер синдә җин барлыгына һич шигебез калмады. Ибраһим да, пәйгамбәрләр дә үлгәннәр. Ә син, кем минем сүземне тота, ул бер кайчан да вафат булмаячак дисең. Син атабыз Ибраһимнан да бигрәкме? Ул үлгән, пәйгамбәрләр дә үлгәннәр. Син үзеңне кем дип саныйсың? Дип әйттеләр Яһудиләр. Гайса аларга: Үземне үзем данлыйм икән, минем даным буш булыр. Атам үзе мине данлый. Сез аны Аллабыз дип атыйсыз. Асылда аны белмисез. Мин исә аны беләм. Аны белмим дисәм, сезнең кебек ялганчы булыр идем. Әмма мин аны беләм һәм аның сүзен тотам. Атагыз Ибраһим минем көнемне күрәчәгенә шатланды. Ул аны күреп куанды, дип җавап бирде. Яһудиләр аның бу сүзләренә: Сиңа әле 50 яшь юк, ә син Ибраһимны күрдеңме? Диделәр. Гайса аларга былай дип әйтте: Сезгә хак сүз әйтәм. Ибраһим булганга кадәр үк мин бар идем инде. Шул чакта алар аңа ыргыту өчен кулларына ташлар алдылар. Әмма Гайса яшеренеп Аллаһы йортыннан чыгып китте.